الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم Әмма бәгъд, барча галәмнәрне юктан бар кылучы, тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһка, күңел түрләребездән чыккан мактауларыбыз, олуглауларыбыз, шөкер-рәхмәтләребез, хәмед-сәнәләребез ирешеп торса иде. Вә һәм дә күңел түрләребездән чыккан мактауларыбыз, олуглауларыбыз, вә һәм дә күңел түрләребездән чыккан салават-шәрифләребез, кайнар сәламнәребез, хәер-догаларыбыз, Пәйгамбәрләрнең ахыргысы булган сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә вә һәм дә аның әһле бәйтенә, сәхабаи кирамнарга, табигыйннарга, табигый табигый табигыннарга, изге бәндәләргә ирешсә иде. Инде мөхтәрәм, газиз мөселман кардәшләрем, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрбарчаларыбызның да ошбу дөньяда бәндәчелек белән белеп-белми кылган Зур һәм кече гөнаһ хаталарыбыз, ялгышларыбыз алар Ухуд тавы кадәр булсалар да, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Үзенең чиксез мәгъфирәте, рәхмәте илә шушы кылган гөнаһларыбызны гафу кылып, Аллаһ Тәгаләнең сөекле бәндәләре җөмләсендә булырга барчаларыбызга да насыйплардан булса иде. Амин. Инде бүген бүгенге тема, Алла бирсә, бүген сөйләшербез гаделлек турында, пәйгамбәребезнең гаделлеге турында, менә шундыйрак э, тема турында кыскача гына сөйләшеп узасым килә. Бу вәгазьне башлыйсым килә э, пәйгамбәребезнең бер мәшһүр хадисе белән Бухари Муслим хадисләр җыентыгында тапшырыла торган пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Сәб'атун юзиллухумуллаһу яумәл кыямәти фи зиллих". Җиде төркем кеше юзиллухумуллаһу Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең гареш күләгәсе белән кыямәт көнендә күләгәсенә ирештерә торган җиде төркем кеше турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәбәр итте. Яумә ла зилла илля зиллу. Кайсы көнне, ягъни кыямәт көнендә, шул көндә кайчан, кайчан анда бернинди шәүлә дә, күләгә дә, тын алырга, хәл алырга бернинди вакыт, урын да булмаган вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзенең гареш күләгәсе астына кертәчәк ошбу саналып китәчәк җиде төркем кешене. Менә монда игътибар итәргә кирәк, игътибар итәргә кирәк. Алар күбесе шундый бик тә мәшәкатьле булган, бик күп э, көч таләп итә торган төркемнәр. Менә беренчесе, беренчесе имам адилун. Ягъни гадел имам. Гадел имам. Бүген алайса менә шушысы турында инде кыскача гына сөйләшеп китәрбез, шушы төркем турында гадел имам. Һәм инде икенчесе вә шаббун нәшәә фи ибадәтилләһ. Яшьтән үк Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә гыйбадәт кылып үскән кеше. Яшьтән үк, яшь вакыттан үк Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә табынып, аңа гыйбадәт кылып үскән кеше. Өченчесе, Вә раҗулун зәкәраллаһу фи халаин фәфадат гайнаһу. Ягъни шундый кеше, кайсысы Аллаһ субханаһу ва тәгалә, Аллаһ субханаһу ва тәгалә Аллаһ Аллаһ субханаһу ва тәгалә Аллаһ субханаһу ва тәгалә гә гыйбадәт кылган вакытта күзеннән яшьләр килә. Алга алга таба. Ва раҗулун кальбуху муаллакун фил мәсаҗид. Шундый кеше, кайсысы кайсысының күңеле мәчетләр белән бәйле булган. Һәм алга таба раҗулани тәхабба филлаһ. Ике кеше, кайсысы ике мусульман кардәш, кайсысы бер-берсен бары тик, бары тик Алла субханаһу ва тааля ризалыгы өчен генә сөйделәр. Алла субханаһу ва тааля ризалыгы өчен генә хәл белешеп, Алла субханаһу ва тааля ризалыгы өчен генә күрешеп, хәлләр белешеп, авырган вакытта бер-берсен зиярат кылып, шулай яшәделәр. Аларны бернинди бизнес та бәйләмәде, бернинди бер-берсеннән ниндидер дөньяви файда, ниндидер мал, мөлкәт өмет итү дә бәйләмәде, бары тик Алла субханаһу ва тааля ризалыгы өмет ит, ризалыгын өмет итеп кенә бер-берсен яраттылар. Һәм алга таба ва раҗулун дa'атху дa'атху имраатун зату мансибин ва җамалин иля нафсиха Калә, инни ахафуллаһ. Кайсысын, шундый кеше кайсысын бер бик чибәр, бик матур булган хатын-кыз үзенә чакырды зина кылырга. Ләкин ул әйтте, Мин Аллаһтан куркам, инни ахафуллаһ, Аллаһы Тәгаләдән куркам, дип, аңа аның тәкъдимен, аның чакыруын кире какты. Һәм алга таба ва раҗулун тасаддака би садакатин фа ахфаһа хатта ла та'лама шималуху ма санаат яминуху. Һәм инде шундый кеше кайсысы садака тарата торган булды, садака. Һәм тараткан вакытта статуска да куймады, Кешеләргә дә күрсәтмәде. Ансы да бар, аның да файдасы бар. Әгәр дә кеше үзенең кальбе өчен шикләнмәсә, кеше мактасын өчен эшлим дип уйламаса, үрнәк күрсәтү йөзеннән, әлбәттә, күрсәтеп кылуның да үзенең файдасы бар. Ләкин бу хәдистә искә алына шундый кеше, кайсысы шул хәтле яшерен рәвештә сәдака тарата торган булды, хәтта аның уң кулы биргәнен сул кулы да белми дип. Сөекле пәйгамбәребез шундый аллегория дип әйтик инде, шундый чагыштыру китерде шушы хәдистә. Менә дә карап уздык, бөтенесе үзенә күрә авыр. Бөтенесе үзенә күрә авыр. Һәм шушыларның да иң беренчесе, кайсысын Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең күләгәсе астына кертәчәк, һәм миңа калса, иң авырларының берседер, ул да булса гадел җитәкче булу. Гадел имам булу диде пәйгамбәребез. Адил, имамун адилун. Менә монда имам дигән вакытта безнең инде күп вакытта күз алдына килә матур киемнәрен киеп минбарга менеп баскан хәзрәт күз алдына килә. Ләкин бу моның турында гына сүз бармый. Монда сүз бара бөтен имам. Ул инде имам дип әйтелә, алда әйдә әйдәп баручы кеше. Гарәп телендә әмәмә, теге алда торучы, алда торучы, алда баручы, әйдәп баручы җитәкче имам дип әйтелә. Кемдер, мәсәлән, илнең җитәкчесе, кемдер, кемдер, мәсәлән, анда ниндидер компаниянең, фирманың җитәкчесе, кемдер гаиләсенең җитәкчесе һәм башкалар. Менә монда һәрберсе инде, әгәр дә гадел җитәкче була алсаң, иң беренче чиратта син инде Алла Субханаһу ва Тааляның гареш күләгәсе астына эләгүчеләр төркемендә буласың. Инде гареш күләгәсе астына эләгү дигән сүз ул бит инде уңышка ирешү дигән сүз. Чөнки уңышка ирешмәгән кеше бит инде анда күләгәгә эләгүдән файдасы юк. Шуңа күрә уңышка ирешүчеләр җөмләсендә буласың. Менә бу инде үзенә күрә иң авырыдыр. Миңа калса, ни өчен дигәндә, чөнки дәрәҗә, байлык, дан кешене күп вакытта боза. Кеше, мәсәлән, бик гади иде, мәсәлән, карыйсың, баеп китте, карыйсың, анда спортсменга әйләнде һәм башкасы. Спортсмен булган кеше инде болай йөри башлый, болай торыбрак йөри башлый. Анда, мәсәлән, баеп китә башласа, кешегә болай карый башлый, болай, болай карый башлый. Шулай итеп, кеше әкрен генә теге, әйтик, мактану, мактану ул кешегә хас, хас, хас булган сыйфат, ул инде барыбызга да хас. Кемдер тәрбияли, кемдер эшли шушы шушы сыйфатларын булдырмау өстеннән, тәкәбберләнмәү өстеннән, ләкин кемгәдер инде ул кемдер эшләми, шулай ничек бар, шулай яши. Әлхәмдүлилләһ, безнең инде бик шундый үрнәк булган, безнең арабызда да шундый байлар да бар, Аллага шөкер, тәкәбберләнми торган, Алла Алла Тәгалә ризалыгы өчен байлыкларын өләшә торган. Шулай ук яхшы спортсменнар да бар, Аллага шөкер, яхшы табибләр дә бар. Ул тагын да, тагын да күбрәк булсын иде безнең арабызда. Безнең инде мөселман кешесенең потенциал зур. Чөнки без, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, ниндидер гөнаһлардан тыелырга тырышабыз. Эчү, тарту дигән шундый гадәтләребез, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, бездә юк. Шуңа күрә безгә тагын да, бездә дисциплина бар. Менә бу биш вакыт намаз уку, мәчеткә килү, ул кешене ничек кенә тәрбияли. Әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер. Шуңа күрә безнең инде мөселман кешеләренең потенциал зур. Инде шушы потенциалны кулланып, Алла Тәгалә ризалыгы өчен баерга, Алла Тәгалә ризалыгы өчен сау-сәламәт кешеләр җөмләсендә булып, шушы булган көчебезне, дәртебезне Алла Тәгалә юлында хезмәт итү өчен кулланырга, кешеләргә ярдәм итәргә, җәмгыятькә ярдәм итеп, матур итеп үрнәк, үрнәк кеше булып яшәргә, Алла Тәгаләнең ризалыгына ирешергә һәрберебезгә дә насыйплардан булсын. Амин. Инде тагын ни өчен авыр дип әйтәсем килә, менә бу гаделлек, гадел имам турында. Беренчедән, әйтик инде, дан, дәрәҗә кешенең, әйтик, күңелен тәкәбберләндереп җибәрергә мөмкин. Әгәр дә кеше үзен, үзенең нәфсесен тәрбияләү өстеннән хезмәт куймаса, тырышмаса. Һәм икенчедән, чөнки бу гаделлек вакытында, гаделлек вакытында безгә гаделлек кенә түгел, әле хикмәт, хикмәтле булырга да кирәк, хикмәт иясе булырга да кирәк. Чөнки кеше тырышырга мөмкин гадел булам дип, Ләкин үзенең хикмәтсезлеге аркасында, наданлыгы аркасында гадел, гадел булмаган хөкем чыгарырга мөмкин. Әлбәттә, менә бу бөтен имамнарның да имамы булган, хикмәтлеләрнең дә хикмәтлесе булган, гаделләрнең дә гаделе булган сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә бөтен тормыш юлыбызда үрнәк булып тора. Ничек ул хикмәтле булган? Менә бер мисал китерәсем килә. Ничек хикмәтле һәм гадел булган? Ул тарихны безнең инде тарихтан ишеткәнебез бар күбебезнең. Шуңа да карамастан, тагын бер кат сезнең исегезгә төшереп узасым килә. Көннәрдән бер көнне бик теге әйтик, әйтик инде Мәккә шәһәрендә су бас, көчле су басу сәбәпле Шушы су, елга су дулкыннары Кәгъбәтулланы җимерә, какшата. Һәм инде шушында яшәүчеләр, Мәккәдә яшәүчеләр бу Кәгъбәтулланы яңадан тергезергә, реставрация ясарга дигән фикергә киләләр. Төзекләндерергә дигән фикергә киләләр. Һәм инде төзекләндерәләр, вакыт җитә, Хаҗәрул әсвәд, кара ташны кую вакыты җитә. Монда бит инде безнең күп кенә кабиләләр була, һәрберсе үзе тели, менә һәрбер кабиләнең җитәкчесе мин алып куерга телим дип әйтә. Шушы ташны урынына урнаштырырга без лаеклырак дип шундый сүзгә керәләр. Һәм инде Курайш кабиләсеннән булган Курайш кабиләсенең Җитәкчесе, әйтик инде, җитәкчесе дип әйтсәң, старшийсы дип әйтик инде, менә татарчасы бу телгә килми. Старшийсы әйтә, әйдәгез, талашмыйк, әйдәгез, сүзгә кермик, керешмик. Менә хәзер ди, иң беренче кеше, кайсысы шушы Харам мәчете ишекләреннән атлап керә, шул кеше безне, безнең хакимебез булыр, ди. Шул кеше безгә әйтер, кайсыгыз кую турында фикерне, хөкемен чыгарыр, ул ничек әйтә, шулай була, дип әйтәләр. Хәзер көтеп торалар, кем керә икән иң беренче. Килеп керә сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләм. Ул вакытта әле ул пәйгамбәр булмый, аңа 25 яшь була. Һәм шул вакытта инде бөтен кеше шатлана, шулхәтле куана, шатлана, сөенә. Һәм инде пәйгамбәребез аптырый, нигә алар мине күреп шулхәтле сөенәләр икән дип аптырый һәм аңа инде булган хәл турында сөйләп бирәләр. Һәм инде шул вакытта сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең киеменә кара ташны куя һәм һәрбер кабиләнең башлыгы, менә старшийсы, башлыгы, башлыгына әйтә шушы таш, шушы киемнең кырыеннан тотырга һәм күтәрергә, китереп куерга тиешле урынга. Һәм сөекле пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм шушы ташны ала да урынына үзе урнаштырып куя һәм һәрберсе шундый, әйтик, канәгать булып калалар. Менә бу инде безнең иң шундый үзенә күрә гаделлек кенә түгел монда, монда әле хикмәтле булу да кирәк. Кайсыбызның башына килер иде менә шушы фикер. Шулай итеп инде ниндидер ыгы-зыгы, фетнә чыгудан сөекле пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм саклап кала. Шуңа күрә инде һәрберебезгә дә Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйплардан әйләсен. Шушы дөньяда яшәгән вакытта Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, гадел, хикмәт иясе булып, Кешеләрне алга әйдәп баручылар җөмләсендә булып. Хәерле, игелекле, тәүфыйклы, миһербанлы, шәфкатьле, матур-матур балалар үстереп, үзебезнең шушы дөньяда булган вазыйфабызны, Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә каршында булган бурычыбызны җиренә җиткереп үтәргә, Алла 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 Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең рәхмәтендә булырга һәрбарчаларыбызга да насыйплардан булсын. Амин. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم، ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة.